Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүгін программада. Төзелеш оешмалары җитәкчеләренә үз мәшгульләрне эшкә алуда нәрсә комачаулый? Признает ли трудовая инспекция отношения трудовыми или все-таки самозанятыми? Тулырак Шулпан Касымова. Яшәү белән үлем арасында. Мы понимаем, что нас дурят. Инсулиннан башка яши алмаучы татарстанлылар үз хокуклары бозыла дип саныйм. Ни өчен һәм әлеге хәлдән нинди чыгу юлы эзлиләр? Рания Абдрахманова. Ишек алдында зур эшләр барамында. Киләсе 5 елда Татарстанда ишек алларын яңарту көтә. Программадагы исемлеккә кайсылары кергән? Рәмзилә Гафиятуллина белеште. Татарстанның урман фонды хәзер нинди хәлдә? Проблемалар бар инде, аларны без яшермибез. Сорауга җавапны Райла Вәлиуллина белә. Аларны хәзер үзебездә дәвалаячаклар. Кичә Башкортстан юлында автобуста һәлакәткә очрап имгәнүчеләрне бүгін Чаллының ашыгыч ярдәм хастаханәсенә күчерделәр. Алар барысы да бу шәһәрдә яшәүчеләр. Автобусны йөртүче кулга алынган, ул юл кагыйдәләрен бозган дип шикләнелә. 6 кешенең гомерен өзгән юл фаҗигасеннән Башкортстанда 2 җинаять эше кузгатылды. Сигезгә чирек салонда 39 пассажир була. Әлеге һәлакәтнең бүгін билгеле булган кайбер нечкәлекләре турында безнең репортаж. Автобус төбәсе сытылган, утыргычлар юл кырыенда аунап ята. Башкортстанның Уфа-Инзер юлында булган юл һәлакәтендә кичә төне буе коткаручылар эшләде. Автобус Чаллыга юл тоткан, анда 39 кеше була. Погибло 6 человек. 6 кешенең гомере өзелде, 21 кешене хастаханәгә озаттылар. Шуларның 2се бала, 8 кеше госпитальләштерелде, 15 амбулатор дәвалауга күчерелде. Зыян күрүчеләрнең күпчелеген Уфаның 21-нче хастаханәсенә озатканнар. Баш мие селкене, умыртка сөяге сыну һәм башка диагнозлар. Автобуста утыручылар шок хәлендә. Берсенә 7 операция ясаганнар. Больных в основном от 19 до 35 лет. Безгә 19 яшьтән 35 яшькә кадәрле кешеләр китерелде. Яшьник кешеләр хәзер барысында хәле тотрыклы тора. Автобус һәлакәтен хәзер Башкортстанның тикшерү комитеты өйрәнә, алар инде җинаять эше ачты. На месте работают следователи. Хәзер тикшерүчеләр полиция хезмәткәрләре белән берлектә эшли. Һәлакәт урыны өйрәнелде. Берничә белгеч тикшерүен билгеләдек. Аварияны күргән кешеләрне сораштырабыз. Тикшерү нәтиҗәсендә машина йөртүче белән башка җаваплы затларга хокукый бәя биреләчәк. Автобус йөртүчесе әлеге һәлакәттә исән калды, аңа 33 яшь. Аның сүзләренчә, автобус яңгыр аркасында тигез юлда күветкә китте. Уфа тикшерүчеләре тарафыннан ул әлегә кулга алынган ул йөрткән автобус Чаллының Альтекс транспорт компаниясенә карый. Автобус йөртүчесе турында алар тискәре сүз сөйләмәсә дә, аның тизлекне арттырырга яратуын әйтте. Более 10 лет. Водитель к нам пришел. Автобус йөртүченең эш стажы 10 елдан артып килә. Безгә ул 2 ел элек килде, монда эшләгәндә тизлекне арттырган өчен 3 тапкыр штрафка тартылды. Пассажирларның зарланганы булмады. Автобус йөртүчесе барлыгы 18 тапкыр штрафка тартылган була. Хәзер транспорт ширкәтендә пассажирларга, якыннарының якыннарына компенсация түләячәкләрен әйттеләр. Чаллы хакимияте дә ярдәм кулы суза. Татарлар әйтәләр бит. Бәлә аяк астында йөри дип. Мера организационного характера для того, чтобы оказать помощь и поддержку. Үлгән кешеләрнең якыннарына оештыру эшләрендә ярдәм итәбез. Бүген сәламәтлек саклау министрлыгы белән берлектә 1 кешене Чаллының Кама балалар медицина мәркәзенә, 6 кешене ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсенә күчерәбез. Бу транспортта йөртеп була торган кешеләргә генә кагыла. Бер баланы хәзер Чаллының Кама балалар медицина үзәге, 6 кешене ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсенә күчерделәр. Үлгән пассажирларны бүген төнле Чаллыга кайтарачаклар. Айза Шаймардана, Зарина Әхмәтова, Миләүшә Латипова, Рузил Имамов, Яңа Гасыр каналы. Рөстәм Миннеханов һәлакәттә зыян күрүчеләрнең һәм якыннарын югалтучыларның кайгысын уртаклашты. Юл фаҗигасы кешеләрнең гомерен өзде. Зыян күрүчеләр дә бар, шул исәптән балалар да. Барысының да тизрәк терелүләрен телим. Юлларыгыз имин булсын, якыннарыгызны саклагыз, дип яза Рөстәм Миннеханов. Президент әлеге хәлне үз контроленә алды һәм сәламәтлек саклау министрлыгына зыян күрүчеләрне республикага кайтару өчен йөкләмә бирде. Шулай ук Рөстәм Миннеханов ярдәм иткәннәр өчен Башкортстан хезмәттәшләренә рәхмәтен җиткерә.
Біз дәвам итәбез. Татарстанда ил-күләм проектлар буенча төзелүче социаль объектлардагы эш даими күзәтү астында. Бердәм Россия партиясендә моның өчен махсус эшче төркем бар. Аны Дәүләт Совет рәисе урынбасары Татьяна Ларионова җитәкли. Куркынычсыз һәм сыйфатлы юллар проекты буенча юлларны төзекләндереп, демография буенча 29 балалар бакчасы ачылачак. Бүген Түбән Камада шуларның икесен карадылар. Тиздән балаларны кабул итәргә әзерләнүче Күчтәнәч балалар үзәген Илшат Аюпов та күрде. За каждым вообще объектом, который в рамках национальных проектов у нас сегодня строится, реконструируется. Ил-күләм проектлар буенча төзелүче һәрбер объектка бер депутат беркетелеп, эш барышы сыйфат контрольдә булырга тиеш. Демография проекты буенча Татарстанда быел 29 яңа балалар бакчасы ачыла. Шуларның берсе Түбән Каманың Химиклар проспектында. Монда эшләр бетеп килә. Бүген көндә 200 кеше эшли. 90% эш уже жасалган. Менә ут бар, су бар, бөтенесе бар. Бетерәбез эшләрне берәр атнадан соң. Әлеге балалар бакчасы 90-нчы елларда ук төзи башлап туктап калган төзелеш урынында яңартыла. Әлбәттә, монда барысын да яңадан ясыйлар. Бу тирәдә яшәүчеләр өчен балалар бакчасы зур бүләк. Шуңа исеме дә Күчтәнәч. Бакча 260 балага исәпләнгән. Шуларның яртысы диярлек 2-3 яшьлек сабыйлар өчен. Бу ихтыяҗ иң зур булган төркемнәр дип белгечләр. Чөнки яшь әниләрнең эшкә чыгу мөмкинлеге белән бәйле. Монда төзү эшләре замана таләпләренә туры китереп башкарыла. Алайда махсус комиссияның кайбер теләкләре бар. А временное укрытие для детишек от солнца, от дождя можно сделать гораздо изящнее и проще на самом деле. Шундый ук бакча 49-нчы микрорайонда ачылачак. Проектлары бер үк. Төзүче оешмалар төрле булганлыктан ичке бизәлештә генә аерма бар. Бердә дә җиһаз куясы һәм ишек алдын тәртипкә китерәсе генә бар. Эшче төркемне җитәкләүче Татьяна Ларионованың бу уңайдан да үз тәкъдиме бар. То мне кажется, самый главный контролер здесь. Иң яхшы күзәтүчеләр ул ата-аналар. Алар биргә җыештырышырга гына түгел, үз тәкъдимнәре белән дә килсеннәр иде. Нәкъ менә Татарстанда Россия беренчеләрдән булып ил-күләм проектларның үтәлешен күзәтеп бару өчен сайт булдырган. Анда кирип һәркем кызыксындырган объект турында мәгълүмат белән таныша ала. Фото җибәрү мөмкинлеге дә бар. Әлеге проектны тормышка ашыру өчен республикада 21 миллиард сумнан артык акча тотылачак. Түбән Камадан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов ил-күләм проектларны гамәлгә ашыру буенча Россия президенты каршындагы совет утырышында катнашты. Аны Дмитрий Медведев уздыра. Төп максат ил-күләм проектларын тормышка ашырганда хөкүмәт карарларын үтәү турында фикер алышу. Әлеге утырыш быел 7-нчесе, аларда 6 ил-күләм проект карала. Дмитрий Медведев проект эшен оптимальләштерү мәсьәләләре буенча фикер алышырга, аерым алганда вице-премьерлар җитәкчелегендә проект комитетларының хокукларын һәм бурычларын көчәйтергә кирәклеген искәртте. Тиздән Чаллыда шәһәр читендә берничә телдә белем бирүче мәгариф комплексының өстәмә белем бирү үзәге барлыкка киләчәк. Ул оештырылачак база белән бүген Минтимер Шәймиев танышты. Мондый уку йорты сәләтле яшьләр тәрбияләргә мөмкинлек бирәчәк. Аны Истабар лагерендә ачмакчы булалар. Бүген әлеге үзәкне булдыру буенча Татарстан дәүләт киңәшчесе катнашында киңәшмә узды. Бинада уку, спорт савыктыру һәм административ корпуслар урнашачак. Өстәмә белем бирү үзәге Түбән Кама, Әлмәт, Алабуга, Тукай районнарын берләштерергә тиеш. Минтимер Шәймиев кадрлар әзерләү мәсьәләсендә күтәрде. Исходя из концепции, значит, что должно быть? Это же образовательный комплекс, я вам скажу, загородный, но постоянного пребывания. Да, функционирует. Татарстанда ил-күләм проектлар өчен 44 миллиард сум нәрсәгә тотылачак. Реальное время электрон газетасында укыгыз. Төзелеш оешмалары җитәкчеләре үз мәшгульләрне эшкә алганда кайбер кыенлыклар белән очраша. Аларны ничек итеп закон буенча дөрес рәсмиләштерергә. Имгәнүләр килеп чыкса, җаваплылык кем өстендә? Вакытлыча эшкә яраксыз булганда акча кем түли? Бүген бу сораулар Татарстан Республикасы президенты каршындагы эшкуарлык советының проект төркеме утырышында каралды. Хәзер Татарстанда 19 меңгә якын үз мәшгуль теркәлгән. Алар арасында төзелеш өлкәсендә эшләүчеләр дә шактый. Төзелеш оешмасы җитәкчеләре ике арада хезмәт килешү үтәргә кирәклеген белдерә. Чөнки әлеге өлкәдә имгәнүләр шактый күп була. Признает ли трудовая инспекция отношения трудовыми или все-таки самозанятыми? Бу сораулар беренче чиратта оешма җитәкчеләрен кызыксындыра. Татарстан Республикасы президенты каршындагы эшкуарлык советының проект төркеме бүген ведомство җитәкчеләрен чакырды. Сорауларны уртага салып сөйләшәләр. На сегодняшний день бүгенге көндә төзелеш өлкәсендә үз мәшгульләр өчен эш тәртибен күрсәтүче норматив документлар юк. Шулай да әлеге мәсьәләне чишү юллары бар. Аяныш хәлләр килеп чыкса, үз мәшгульләр өчен иминиятләштерү каралган. Эшче үз гомерен елына 5 яисә 7 меңгә иминиятләштереп түләүләргә
итәргә исәп тотала. У самозанятых нет оплаты больничного, потому что они не делают эти взносы. И если он заболел, предъявляет больничный лист в страховую компанию и получает компенсацию по болезни. Хәзер Татарстанда 500-гә якын яшүсмер дә үз мәшгуль булып теркәлгән. Аларга үз мәшгульләргә булган иминиятләштерү каралмаган. Бу очракта аларны ата-аналары һәм опекуннары иминиятләштерә ала. Если говорить о том полисе для детей, для граждан России младше 17 лет, то там тариф будет индивидуально в зависимости от страховой суммы. Кто-то захочет страховую сумму 300 тысяч, кто-то 3 миллиона. Лайыклы ялдагы үз мәшгульләргә пенсия индексациясенә эләкмим дип куркасы юк. Ул бетерелми дип тынычландыра белгечләр. Россиянең хезмәт министрлыгы кагыйдәләре буенча анда гражданнарның пенсиясенә индексация булачак. Мы уже можем начать просто. Без республикада бердәм кагыйдәләр булдырылганнан соң гына үз мәшгульләрнең төзелеш өлкәсендә эшләү хукукларын билгели алабыз. Киләсе утырыш бер атнадан соң булачак. Бу вакыт эчендә ниндидер тәкъдимнәр булыр дип ышаналар. Шулпан Касыймова, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Казанның кече һәм урта эшмәкәрлектә уртача хезмәт хакы 13% арткан һәм 26 мең сумга җиткән. Беренче чайга нәтиҗәне бүген Казан мэриясендә чыгардылар. Хәзер башкалада 80 меңнән артык кеше кече эшмәкәр. Шәһәр бюджетына түләнгән салымнарның 5тән 1 өлеше аларга туры килә. Һәр 1000 кешенең 64-е бизнес белән шөгыльләнә дигән сүз. Бу Мәскәү дәрәҗәсендәге нәтиҗә. Төп юнәлешләр сәүдә, төзелеш һәм күчемсез милек. Эшмәкәрләргә ярдәм йөзеннән 10 сәнәгать мәйданчыгы да булдырылган. Казан думысы карары нигезендә мәйданы 12 гектардан арткан индустриаль паркларда җир салымына ташлама бирелә. Шулай ук Казан эшкуарлары өчен ташламалы кредит бирү буенча муниципаль программада гамәлдә. Имущественная поддержка в части льгот. Хәзерге вакытта финанс яктан да муниципаль биналарны арендага ташлама белән бирү буенча ярдәм күрсәтелә. Шулай ук мәгълүмати һәм методик ярдәм дә товар җитештерүчеләр продукциясын сатуга арттырырга булыша. Шикәр авыруы белән интегүче татарстанлылар бүген прокуратурага килде. Закон буенча түләүсез бирелергә тиешле инсулин помпасы кирәк-яракларына үз акчабызны түгәбез диләр. Ай саен уртача 20 мең тирәсе. Эш шунда узган ел Россия хөкүмәте инсулин помпасы өчен чыгымнарны федераль бюджеттан каплаячагы хакында карар кабул иткән иде. Тик Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгына бу акчалар әле һаман да күчмәгән. Рания Абдрахманова четерекле хәлнең өчен эзләде. Я живу с этим диагнозом уже 26 лет. Дарья Шихапова туганнан бирле диярлек шикәр авыруыннан интегән. Чираты җиткәч инсулин помпасы алган, җайлырак ди. Тик помпаның кирәк-яраклары гына арзан түгел. Я инвалид 3 группы. Мин 3-нче төркем инвалид һәм бөтен пенсиям һәм өстәмә акчалар да сәламәтлегемне кайгыртырга гына китә. Хәл начараймасын өчен һәр вакыт үзеңне карарга кирәк. Татарстанда бүген 120 меңләп шикәр авырулы кеше яши. Күбесе инсулинны кадый, 400 кеше махсус помпа куллана. Бүген нәкъ менә алар гаделлек эзләп Татарстан прокуратурасына килде. Решили обратиться в прокуратуру с коллективным заявлением, чтобы прокуратура рассмотрела этот вопрос и обязала, наконец, уже Минздрав выполнять законы. Эш шунда 1 гыйнвардан инсулин помпасы булган кешеләргә әлеге җайланманың кирәк-яраклары түләүсез бирелергә тиеш икән. Ярты ел узды, закон гамәлгә ашырылмый диләр. Без расходных материалов. Инсулин помпасы өчен кирәк булган материал булмаса, мин яши алмыйм. Менә аның кыяфәте шундый, 3 көн саен мин бу үткәргечне алыштырып торам. Проблема началась еще давно. Кирәк-яракларын гына түгел, помпаның үзен алу өчен Татарстанда чират зур. Хәзерге вакытта ай саен 10 меңләп акчам китә. Закон нишләп үтәлмисең? Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгы үз чиратында федераль коллегаларына барлык кирәкле мөрәҗәгатьләрне юлладык ди. Буквально на прошлой неделе в конце. Узган атнада безгә җавап бирделәр. Әлеге материалларны алу өчен федераль бюджетка үзгәрешләр кертү турындагы закон хәзерге вакытта имза куелганны көтә диделәр. Татарстан белгечләре башкаладан җавап көткән арада прокуратурада тик утырмаячак. Без 8 кешене кабул иттек. Менә гаризаны бузалды, кабул иттек. 32 кеше кул куйды бу гаризага. Тикшерүне башлыймыз. Гаризаны кабул иткәннән соң Татарстан прокуратурасы тикшерү эше башлаячак. Чөнки шикәр чире белән интегүчеләр сүзенә караганда, аларның әлеге инсулин помпасына кирәк булган чыгымнарны түләүсез ала алмавы, нәкъ менә Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгының гаризаны вакытында җибәрмәве белән бәйле. Хәзер тикшерүчеләр гаризаның чыннан да вакытында киткән микәнлеген тикшерә һәм белгечләрнең закон кысаларында эшләгәнме, юкмы икәнлекләрен ачыкларга тиеш. Рания Абдрахманова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдағы минутларда. Ишек алдында зур эшләр барамында.
Киләсе 5 елда Татарстанда ишек алларын яңарту көтә. Программадагы исемлеккә кайсылары кергән? Рәмзилә Гафиятуллина белеште. WorldSkills-та сәнәгать автоматикасы компетенциясендә Татарстаннан кем чыгыш ясаячак? Ни өчен аңа вак-төяк детальләрдә казыну кызык? Аның буенча специалистлар бик әз һәм бик кирәкле. Шуңа күрә мин дә аңа укыйм. Туеп китсә, ничек ял итә? Гөлсә Исмәгыйлова сораштырып кайтты. Татарстан конституциясенә төзәтмәләр кертергә җыенмыйлар, ә менә Дәүләт Советында структура үзгәреше булуы ихтимал. Бу хакта бүген Фәрит Мөхәммәтшин парламентның 5-нче чакырылышына йомгак ясаганда белдерде. Соңгы сессиядә дә Рөстәм Миңнеханов депутатлар өчен югары бәяләгән иде. Моңа барлык хакимият органнары, закон чыгаручылар һәм халыкның активлыгы аша ирешелде, диде ул. Соңгы 5 елда Дәүләт Советына шактый катлаулы мәсьәләләрне хәл итәргә туры килде. Фәрит Мөхәммәтшин чыгарган нәтиҗә турында Айзат Шаймарданов. Менә сезнең күңелдә нинди үкенеч калды? Нәрсә эшләнеп бетмәде дип уйлыйсыз? Менә шул мәсьәләләр үкенечтә минем дә. Татар теле язмышы һәм сугыш чоры балалары темасы ахыргача кабул ителмәве үкенечкә калды, ди Фәрит Мөхәммәтшин. Татар теле мәктәпләрдә ихтыярый укытуга күчерелде, ә Дәүләт Советының 5-нче чакырылышындагы депутатлар сугыш чоры балаларына федераль ярдәм күрсәтүне сорап Россия Думасына мөрәҗәгате хуплау тапмады. Федераль үзәк белән бик күзгә күз карап менә очрашып, депутатлар барып Мәскәүгә мин дә күтәрдем. Беренчедән федераль закон кирәк дип әйттек без. Сугышта бит катнаштылар Татарстаннан, татарлар да урыслар гына түгел, Татарстанда яшәүче халык. Соңгы 5 елда 49 утырыш, 2000 сорау һәм 600 канун проекты каралган. Депутатлар кабинетларда гына утырмады, халык белән очрашты, проблемалы урыннарга юл тотты. Гражданнардан барлыгы 60 мең мөрәҗәгать кергән. Это самая действенная связь, это тот инструмент, который помогает конкретно помочь человеку по той или иной просьбе, реальной просьбе. Парламентның эше Татарстанның социаль-икътисади тормышында ачык чагылыш тапты. Соңгы 5 елда гына да социаль ипотека программасы буенча 35 меңгә якын фатир бирелгән. 4,5 йорт, 711 мәктәп балалар бакчасы төзекләндерелгән. Иң төп кануннарга килгәндә депутатлар Татарстанның 2030 елга кадәр исәпләнгән стратегиясе, азык-төлек куркынычсызлыгы, шәхси хуҗалыкларга ярдәм, алкоголь сатуны чикләү кануннары кабул итте. Главное развитие человеческого капитала, на что мы обращали внимание, создание и улучшение комфортных условий труда и жизни наших людей. Ну и, конечно, во главе стояла главная задача удержания экономического развития, вектора развития нашей республики. Соңгы чакырылышта Татарстан белән Россия арасындагы шартнама вакыты чыкты, президент атамасы мәсьәләсе дә күтәрелде. Алга таба бу вазгыять конституцияга үзгәрешләр кертүне сорамыймы? Мы пока вносить серьезные какие-то большие изменения в Конституцию не намерены. Вообще это наша практика. И подход такой. Основной закон требует бережного к себе обращения. Он был выверенный, он был в рамках Российской Конституции по всем статьям и нормам, в том числе и та норма, которую вы поднимаете о президентстве в Республике Татарстан. Это в рамках действующей нормы Российской Конституции. Хәзер Россия Дәүләт Думасында татар-монгол изүен җиңгән көнне билгеләргә җыйналар. Әлеге канун проекты килештерү өчен Татарстан Дәүләт Советына юлланмаган. Хәер, бу сораулар киләсе чакырылыш депутатлары карамагында калачак. Сайлау 8 сентябрьдә билгеләнгән. Айзат Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Ишек алды гөлбакча, гөлләре түтәл-түтәл. Татарстанда йорт ишегалларын төзекләндерү буенча яңа программа кабул ителәчәк. Ул үзебезнең ишек алды дип аталачак. Аны булдыру тәкъдимен Дәүләт Советы сессиясендә Бердәм Россия фракциясеннән депутатлар яңгыраткан иде. Очрашуга барган саен халык ремонт сыры диләр, сәгате суккан. Эшче төркем йортларда яшәүчеләр белән очраша башлый. Республикада 9 мең ишек алды бар. Һәммәсе ничек кылычлаячаклар? Рәмзилә Гафиятуллина белеп кайтты. Бу яннан узганда яңгырдан соң лодкада йөзәргә кирәк иде, пычракта резиновый сапогилар кирәк иде. Сүз Казанның Адаратский урамындагы 28-нче йорт турында. Әминә апа биредә үй төзелгәннән бирле яши. Ремонтны 30 ел күргәннәре юк. Элек мондай ремонт ясаганнар бар идеме сезнең? Юк, бер дә юк. Килгәннән бeri ремонт бар. Ниһаять боз кузгалган. Йорт тирәсе бүген кырмыска күчен хәтерләтә. Монда иртәдән кичкә кадәр төзүчеләр эшли. Машина юлларын киңәйтәләр, асфальт түшиләр, бордюрларны яңарталар. Булар барысы да транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгы программасы кысаларында башкарыла. Инде кая гына бер жалобы итмәдек. Москвага Путинга да яздык, бөтенесенә язып тордык.
Халык контрольна да бу хакта күп язалар. Бердәм Россия депутатлары белән очрашуларда да еш күтәрәләр. Нәтиҗәдә партия безнең ишек алды дигән программа тәкъдим итә. Аны президент та хуплый. Хәзер эшче төркем проектын әзерли. Основная идея этого проекта. Бөтен нәрсәдә кешеләрнең фикерен исәпкә алып эшләнергә тиеш. Бу проектның төп идеясе сентябрьгә кадәр без мөмкин кадәр күбрәк ишек алдында булып, тәкъдимнәрне төзелеш министрлыгына юлларга тиешбез. Алар нигезендә программа эшләү ниятләнә. Республика 9 меңнән артык ишек алды бар. Программадан берсе дә читтә калмас дип ышандырдылар. Ярым җимер хәлдәгеләрен генә түгел, беренче карашка төзек тоелганнарын да яңартырга исәп. Я предлагаю, чтобы Бер нәрсә дә эшләнмәгән ишек алларына гына түгел, инде ремонт ясалганнарына да керергә кирәк. Кайдадыр яшеллек җитми, кайдадыр уен, спорт мәйданчыклары юк. Тәкъдимнәрне тыңлап, стандарт ишек алдының моделен эшләргә кирәк. Хәзер һәр ишек алды буенча фикер алышулар башлана. Депутатлар кайда нинди эшләр башкарырга кирәк икәнен тәгаенләячәк. Быел партия тәкъдимнәрне җыйса, 2020 елдан гамәлгә дә керергә тиеш. Эшче төркем халык белән очрашулар оештырачак, территориялар буенча җаваплыларны белгиләячәк. Хәзер төзелеш министрлыгы ишек алларының реестрын җыя. Рәмзилә Гафиятуллина, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Яшьләргә юл бирүге сүз буын ара мөнәсәбәтләр түгел, агачлар турында. Татарстанның урман фондын яшәртергә кирәк дип белгечләр. Мәсьәләне чишү юлларын бүген Әлки районында узган урманчылар киңәшмәсендә эзләделәр. Кече һәм урта бизнесның моңа ни катнашы бар? Раилә Вәлиуллина репортажында. Хәзер монда урман эшләрендә урман керсәм чыгалмам инде дип рәхәтләнеп җырларга мөмкин. Ә бит 2010 елгы янгыннан соң монда бөтенләй агачлар калмый диярлек. Әмма урманны яшәртәләр. Там было более 10 гектаров. 10 гектардан артык җир янган иде. Уттан зыян күргән җиргә агачларны шундук утыртырга ярый әлбәттә. Әмма башта янган агачларны кистек, яңа үсентеләрне 20 гектарга утырттык. Осина и елка оба по 42 года. Осина уже 42, это возраст спелости, ее вырубать надо. Карт агачлар шулай яшьләрне үсәргә комачау итә, аларны вакытында кисәргә кирәк. Урман яшь һәм сәламәт булсын өчен. Сатмыйча кисеп булмый. Ну, бар проблема, потребностьтан, малый средний бизнес үзенә хәленә килгән әйберләрне алып тора инде. Без сатып торабыз, ике тапкыр айына аукционнар уздырабыз. Тагын 2,5 миллион гектар җир бер елга шул кадәр мәйданны карт агачлардан арындырырга кирәк. Әлегә урманчылыкларның моңа хокукы юк. Әмма шундый закон кабул ителергә мөмкин. Дәүләт думасында бу хакта фикер алышалар. Двухнедельные сходы, да, это? Ә буш урынга утыртырга үсентеләр инде әзер, агачлар ел сайын Татарстанның 2,5 гектар сөрелмәгән җиренә дә күчерелә. Хәзер республикада 51 питомник, Әлкидәгесендә исә агачларның ылыслысы да, яфраклысы да бар. Это прежде всего нужно нам. Иң беренче чиратта мондый питомниклар үзебез өчен, район өчен кирәк. Урман фондын байыту да мөһим эш әлбәттә. Әмма парк, сквер, мәктәп һәм балалар бакчаларында яшелләндерү кирәкле эш. Шуңа балалар үзләре дә үсентеләрне тәрбияләргә ярдәм итә. Татарстанда урманнар булай да аз яшәртүгенә түгел, булган мәйданнарны саклап калу хәзер төп бурыч. Әлки районыннан Раилә Вәлиуллина, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Аңа әле 16 гына яшьтик, ул үзенең киләчәген аерым ачык күрә. Нинди һөнәр иясе булуын гына түгел, яраткан эшеннән туеп китсә, ничек ял итәчәген дә белә. Алдагы сюжетыбыз WorldSkills дөнья чемпионатында катнашачак Ильяс Хисамиев турында. Ул ярышларның сәнәгать автоматикасы төрендә чыгыш ясарга әзерләнә. Россия җыелмасына кергән 14 Татарстанлының берсе. Гөлсә Исмәгыйлева аның җиңүенә китерәчәк ысуллары турында сорашып кайтты. Ну, нәрсә, алып кидеңме балык? Атна сайын шулай, дүшәмбе көн балык турында сорашып каршы ала тренер. Гаилә зур, дус туганнар күп, балык калмый. Хәер, укытучысы да үпкәләми. Иң мөһиме, атна дәвамында армый эшләрлек көч туплап килсен. Аларга ял итәргә дә кирәк. Баш белән дә бик күп эшли, программирование, компьютер белән, то есть бу системаларны җыя. Йомганчы киенеп тә куйды, эшкә тотынды. Әйтерсең, бу вакыт детальләрне бала чактан ук җыеп өйрәнгән. Бәләкәй машиналар, ягъни көймәләр ясыйдым. Шулар белән урамда уйныйдым. Үзең ясыйдың, әйе? Ә детальләр каян ала идең? Икенчеләрне сүтәйдем. Алма агачыннан ерак төшми. Әтисе дә, әнисе дә инженерлыкка укыган. Гаилә башлыгы һөнәренә тугры булып кала, улын да өйрәтә.
Сәнәгатьтә кулланыла торган автомат щитларны баштан аяк җыеп чыгар өчен әзер детальләрне генә урнаштыру җитми. Үзеңә кисергә дә ябыштырырга да кирәк. Ильяс менә бу ике шкаф белән мәш килә. Берсе идарә итү, икенчесе авария трансформаторы. Чемпионатта аларга программа кертәсе җыясы элеп тә куясы. Моннан тыш кабель сузуда ярыш биреме. Ильяс бүген ялгышларны. Яшь Кулибин аптырап тормый, ялт итеп төзәтеп тә куя. Вакытын әрәмшәрәм итми ул һәрхәлдә. Алдагы бер айда игътибарын читкә юнәлдергә ярамый. Интернетта да утырырга вакыт юк. Кызлар белән дә йөргә юк. Чемпионатта ничек җиңү яуларга Ильясның үз усулы барын, тик нидән гыйбарәт икәнен әйтми, күз тиюдән курка. Җиңү яулаганнан соң тагын бер хыялы турында да уйлап куйган. Киләчәктә үземә киемә алып балыкка йөргә исәп бар. Сәнәгатьне автоматлаштыру өлкәсендә белгечләргә чит илләрдә дә ихтыяҗ зур булуга да карамастан, үз илемә файда китерәчәкмен ди егет. Яхшы белгеч булачагына бүгеннән үк ышана. Нәкъ World Skills-та җиңүгә ышанган кебек. Гөлсә Исмәгыйлова, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Бөтен Россиядән иң көчле 2 спортчы җилкәнле спорт һәм Кама диңгезе республика ярышларында көч сынашу өчен лаешка җыелды. Әлеге ярыш 7нче тапкыр оештырыла. Иң яшь катнашучыга 10, өлкәненә 50 яшь. Спортчыларга дистанцияны ялгызын көймәдә үтәргә кирәк. Җиңүчеләр тагын 2 көннән билгеле булачак. Бу көнне үк җилкәндә World Skills әләмен Балык бистәсе районыннан лаешка алып килделәр. Моңа кадәр әлеге әләм космоста дөньяның 19 илендә һәм Россиянең 24 төбәгендә булырга өлгерде инде. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Кыска вакытлы рекламадан соң сезне һава торыштыруына мәгълүмат көтә. Ә мин сезнең белән сау булашам, исән мин булыгыз. Хөрмәтле карындашларым, Татарстанлылар, 20-нче Питрау Крәшин мәдәнияте фестивале сезне онытылмаслык хисләр кичерергә чакыра. 20 июль кичке сәгать 5-тә Мамадыш районы Жюри авылы тырлау аланында Питрау бәйрәменә көтеп калабыз. Хотите жить в живописном районе в пригороде Казани? Летнее предложение от жилого комплекса «Акварели». Двушка от 2,5 миллионов. Однушка от 1 900 000. Звоните 248 72 00. Лазерная коррекция зрения 18 000 рублей за 2 глаза. Клиника Кузлер 295 94 40. Автоцентр марка Nissan на Чуйкова заявляет: назначайте свою цену на новый Nissan. Скидка 280 тысяч не предел. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Данил Майстерда яңа акция. Июль айында шкаф купега заказ биргән очракта комод бүлеккә. Барлык мәгълүматны 267-166 телефон номеры буенча яки danilsizak.maister.rf сайтыннан белергә була. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш. Бөгелмә боласына кайда булытлы, ян-төшемнәр булмый, 24 градус җылы. Төньяк-көнчыгыш түбән Кама Актаныш Алабугада сүрән көн көтелә, 24 градус. Төньякта Актаныш Әгерҗе Менделеевскида ян-төшемнәр булмый. Җылылык 24 градус. Төньяк-көнбатыш Орча Кукмара Волташта болытлы, ләкин ян-төшемсез 24 градус җылы. Булгар Бош Үпрәледә урыны белән кояшлы, температура 25 градус. Үзәктә чиста Нурлатов Субайда Алмашын учан болытлы һава, ян-төшемнәр көтелми. 24 градуска кадәр җылы булачак. Алда көннәрдә бераз яңгыр булыр ихтимал. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге операциясыз һәм авыртусыз умыртка багнасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблар ярдәмендә 10 меңгә якын очрак операциясыз дәвалана. Пациентов с жалобами на боль в спине часто направляют к хирургу. Мне уже удаляли грыжу позвоночника. И снова все повторяется. Спина болит, еле хожу. Снова направляют на операцию. Что делать? В медцентре «Доктор Ост» передовая технология лечения вместо операции. Уникальный робот помогает вернуть искривленный позвоночник в норму. Грыжа начинает самостоятельно втягиваться на место, освобождая пережатые нерв и сосуды. Боль уходит. Возвращается легкость движений.
Мечтается о двухкомнатной за 3 миллиона 100 тысяч рублей? Зеленый свет мечтам в жилом комплексе «Грин» от ЮЭТ. 5 минут до остановки Академия правосудия в Советском районе Казани. Звоните 233 03 03. Грин торак комплексы ул саф һава белән янәшәдәге елга. Ул Совет районындагы хокук саклау академиясе тукталышына кадәр 5 минут. Ул әзер һәм төзелүче йортлардагы фатирлар белән отышлы бәяләр. ЮЭТга шалтыратыгыз 233 03 03. Башкалабыз Казанда йом төшемнәр булмый. 24 градустан 26 градуска кадәр җыла. Көн батыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чыдамлылыгы 49%. Иртән бераз магнит бураны булу ихтимал. Үзегезне саклагыз. Тапшыру ахырында сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышының анашысы Гафури урамы 46-нчы йортта урнашкан бер Yonex аквапаркы. Балалар өчен уен залы, уңайлы киенү шишене бүлмәләре. Тауга автоматик рәвештә күтәрү җайланмасы. Кулай бәядән яхшы ял сезнең өчен. Аквапарк Brionix – это отдых для всей семьи. Здесь комфортная детская зона. Здесь не нужно таскать рюкзаки на себе. Здесь не нужно стоять в очередях. И все это по доступной цене. Аквапарк Brionix на Гафури 46.